кирәк. Фатихаң һәм изге дұғалар безгә әнкәй бик тә бик кирәк. Әнкәй безнең фатихасы, дұғалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Мең хәсрәтләр, кайгы урап уза, яныбызда әнкәй син булсаң. Кулларыңа изге Коръән алып, ихлас итеп дұға укысаң. Әнкәй безнең фатихасы, дұғалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Уҗмах җәннәт бакчаларының ихатабыз тулы гөл чәчәк. Кояш кебек, сулар һава кебек, Газиз әнкәй безгә син кирәк. Әнкәй безнең фатихасы, дұғалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Әнкәй безнең фатихасы, дұғалары, теләкләре безгә көндә бик тә бик кирәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур таяныч, алар зур терәк. Алар безнең тормыш юлыбызда зур